Бүгін нендей тема соң дегенде, бүгін енді тауыш белән эшләүче ясалма фәһемнәр технологиясын карап барбыз. Монда инде кечкенә генә демодан күрсәткечтән башлап китәсем килә. Безнең инде татар телендә эшли торган speech.tatar исемле сервис бар. Мәсәлән, инде мин менә бу сезгә сөйләгән текстны аңа да хәзер сөйлим, ул мине тыңлый, ул мине ишетә һәм инде шуның белән сезгә нинди дә булса менә бу текстның язмасын чыгарып бирәчәк. Әйдәгез, карыйк әле. Менә инде бу минем язып бирде. Мәсәлән, инде мин менә бу сезгә сөйләгән текстны аңа да хәзер сөйлим, ул мине тыңлый һәм ул мине ишетә һәм инде шуның белән сезгә нинди дә булса менә бу текстның язмасын чыгарып бирәчәк ди. Бу инде гомумән алганда тавыш белән эшләү технологияләренең бер төре. Ягъни әйтелгән сүзләрне, әйтелгән тавышны текстка күчерергә, ягъни транскрипция ясарга. Бу инде үзенчә бик нык файдалы, бик күп төрле кулланылышка ия булган технология. Һәм инде бүгенге лекцияны менә шундый теге бик кулланылышка якын, аңлаешлы гына рәвештә карап узарбыз. Ягъни инде тавыш белән эшләр өчен бу технологияны ничек кулланып була һәм инде аның нинди кулланышлары дөньяда бар. Артык озакка сузмабыз дип уйлыйм, шуңа күрә әйдәгез экранга киттек. Сорауларыгыз булса чатка язып барырсыз. Инде башта кыскача гына 2 минутлык кына теориядән башлап китәсем килә. Ягъни инде менә бу ничек эшли соң. Моның мәсәлән тавышны текстка күчерүнең принцибы бик җиңел. Менә бу рәсемдә ул бик яхшы күрсәтелгән. Ягъни без тавышны алабыз да бик кечкенә генә өлешләргә бүлеп чыгабыз. Һәм һәрбер өлештә нинди хәреф әйтелгәнен инде без ишетергә тырышабыз. Ул инде менә шундый теге бик сузылган килеп чыга, чөнки инде без кайсы бер хәрефләрне әкренрәк әйтәбез, кайсы бер хәрефләрне озаграк әйтәбез. Мәсәлән, инде мин менә болай әкрен генә сөйләшә алам. Инде менә болай теге тиз дә сөйләшә алам. Шуңа күрә дә инде бу теге хәрефләрнең озынлыгы, аларның әйтелеше кыскарак кенерәк булырга мөмкин. Шуңа күрә инде менә бу кыскарак озынрак нәмә инде бер үк тигез өлешләргә бүлеп, аны чиста тартып, менә шундый теге кабатланучы хәрефләрдән, озак сузылган хәрефләрдән инде төгәл бер сүз барлыкка китерәләр. Бу инде бик гади технология гомумән алганда, һәм ул инде бик күп еллар дөньялыкка билгеле. Шуңа да карамастан инде аның теге башка ясалма фәһемнәрнеке кебек үк бик нык үсеше менә ахыргы елларда булды. Менә ахыргы елларда аның сыйфаты бик нык үсеп китте. Шуңа күрә инде ул турыда да без хәзер бик нык сөйләшәбез һәм бик төрле яктан бу мәсьәләгә шулай без менә карыйбыз. Шулай. Монда тагын нәрсә узарга кирәк. Менә бу теоретик аспектлары ягыннан мин бик эчкәре керәсем килми, чөнки тавыш белән эшләү ул барбер технологик яктан, именно мәгънәви ягыннан текст белән эшләү яки рәсем белән эшләүгә караганда авыррак. Мәсәлән, текстта инде безгә билгеле сүзләр булса, рәсемдә инде кечкенә өлешләргә бүлеп рәсемнәрне кечкенә өлешләр белән без карасак, тавышта андый нәрсә юк. Тавыш ул ниндидер дулкын, физик дулкын. Шуңа күрә инде без тавыш белән эшләгәндә физик дулкыннар белән эшлибез. Шуңа күрә монда физик математика өлкәсеннән бик күп кенә авыр концепцияләр, авыр технологияләр кулланыла. Шуңа күрә мин аларга хәзер тик артык эчкәре тукталасым килми, инде менә бу тавыш белән эшләү технологияләренең ни рәвешле кулланылганын сезнең белән инде хәзер карап узасым килә. Шулай. Бу өлкәдә менә һәрбер өлкәдә иң көчле модель, иң көчле ясалма фәһем булган кебек тавыш өлкәсендә менә шундыйлар бар. Мәсәлән, текст белән эшләү өлкәсендә без инде ChatGPT дигәнен карабыздык. Ул инде бик озак вакытлар иң көчле ясалма фәһемнән санала һәм инде бөтен кеше аның белән чагыштырабыз үзен. Берничә көнлек яңа Claude дигән башка ширкәтенең моделе чыкты, нейрон челтәре чыкты. Алар инде үзләренең сүзләренә караганда ChatGPT-дан яхшырак. Шуңа күрә инде бу теге дөрес булырмы, юкмы без инде күрербез. Ләкин шуннан кебек инде тавыш белән эшләү өлкәсендә дә инде төп лидерлар бар. Һәм инде аларның төпләренең төбе, ул инде 11 Labs дип атала. Бу компания иң яхшы сыйфаттагы, иң яхшы сыйфатларның берсе булган тавыш белән эшләү модельләре эшли. Шул ук ChatGPT-ны ясаган OpenAI ширкәтенең дә үз моделе бар, ул Whisper дип атала. Ул да бик нык яхшы санала. Һәм 11 Labs алар
ayırım mana bu tigi gımman alganda birinchi ratda tovush bilan shug'ullanulari bilan ayrilib turalar. Şoňa görä indi alarny ayırım dep aytib bolsalar, hem indi tovush bilan işläwde bizning gadatda nişik dep aýdym, iki ýakly proses. Ýa-ki biz tekstni tawuşga köçüräbiz, ýa-ki biz tawuşny tekstga köçüräbiz. Sana bu şerakda indi bular halkna kızykdyryş internет saytlaryna demo kuýganlar. Munda indi alar türli tawuşlar bilen tekstni tawuşga aýlandyrar. Mesalan, min häzir tawuşny sizge goşmadym. Häzir nişikdir tawuşa goşarga gerek. Häzir tawuş goşulgan bolga tiýer. Bular indi mesalan bu tekstni nder Adam isimli kişiniň To convert this text to speech in English with a Russian accent. Feel free to add your own text or customize the voice using the drop-down menu. Mana bu tawuş indi şolay işitken bolsaňyz, işitkensiz dep ümitlenam. Bu tawuşny indi ýasalma fahym ýasady. Mana bir nindi tege şyn kişi de aýtmy. Mana bu indi bu tehnologiýanyň tege bik nyk alga gitişin görsätä hem bik indi realistik rawişde süýläwi men galsa şokat tradisiýonda bolar, çünki indi o bitinde ýasalma fahym kişinin indi tawuşyna tory kelgen fizik dolkunlar gana oýlap çygarar. Hem indi şol fizik dolkunlar kişinin süýleminden artyk aýrylmy diýerge bolar. Munda indi türli kişinin tawuşlary bilen türli stilistikada türli şamyny aýtdyryp bolar. Ýani başga tagyn bir misalyny taňlap garasak. Welcome to 11 Labs. Click the play button below to convert this text to speech in English with a Mana şondaýrak rawişde bu tehnologiýa biziň işli. Hem munda indi türli kişinin tawuşlary bilen aýtyp bolar, türli tillerde, mesalan bularnyň indi saytlarynda okýazylgan ýa-da ahyry. Täqäçde ýazılan ýeri bar. Bular indi nindi tillerde gene işlemýär. Bir köp tilde bu tehnologiýa bar. Hem indi bular tawuşny tekstga aýlandyryw ülkesinde de, tekstni tawuşga aýlandyryw ülkesinde de işleýär. Şonuň köpügi indi tawuşdan tawuş ýasay turgan ýasalma fahymlar da bar. Mesalan, men indi häzir sizge özümniň tawuşym bilen süýläp, siz indi meni başga kişi tawuşy bilen de işletirge mümkinsiz. Andi tehnologiýalar şolay bar. Bular indi barysy mana şu şirketleriniň işlerinde görünär. Näq mana şonday funksional indi bizning tatar tilindägi speech.tatar servisinde de bar. Häzir indi men sizge aýtgan tekstni kerisinçe sintez ýasatam eken. Onda bizning häzirgi wagtda Olmaz Hamazow isimli iki türli kişinin tawuşy bar. Indi biz anyň nişik dep aýdym indi. Anyň awtorlygynda da biz muny Meselän indi min mine bu sizge silegen tekstni oňa da häzir silim. Ol meni tyňly, ol meni işite. Hem indi şonuň bilen sizge nindi de bolsa, mine bu tekstniň ýazmasyny çygaryp bireşek. Mana hem şolay galsyny da taňlap gary alabys. Bu indi tehnologiýa. Meselän indi min mine bu sizge süýlegen tekstni oňa da häzir silim. Ol Şolay. Şoňa görä munda tege nişik dep aýdym, kullanuşy ýagyndan ortak zor nişik dep aýdym, hoý diýerlik kullana bilew seleti kirekmi? Mesalan, indi biz tege tekst ýasaganda, resim ýasaganda, hem başga ýasalma fahymlaryny maňa garaganda, biz indi olany nişik işletirge, nişik ittirip olarga tege dürüst instruksiýa bererge ekenin bik tege jintiklep garaýdyk. Bu nerişteler bilen andy ýok indi jintiklep garaw, jintiklep olarny bilew nişik dep aýdym, bilew alaýyp kirek tugel. Çünki indi bu tehnologiýalarga padýalar tekstni tawuşga köçürer, tawuşny tekstga köçürer, ýa-ki tawuşnyň stilistikasyny öğretler. Şolak tawuşnyň stilistikasyny öğretdi degende, indi şolay tatar speechniň tagyn bir kullanylışy bar. Bu indi browserlar için online ravişde videonu tercüme etme fonksiyonu. Mesela eğer de siz Yandex browserda YouTube açasınız iken, mesela Nimsilab'ın bugünkü videosunda mesela aşağı alabiliriz. Yaşlarga men nindi Endi aşağı bu tercüme ete alarmykan bilmiyorum elbette ki. mürajaatym bolsun. Dedim. Videosunu aşağıbız. Hem de onu online ravişde biz Он сказал. tercüme ete alabız. Hem de menäşe tehnologiýa bilen meselem
Яндекс браузер өзінің функционалын Стало шығарды. очень конкретно. В зависимости от того, какие вопросы вы зададите Путину, вас могут... Не понял. Опять же, я не... Граница. Оларға битіне кіріп кетті, ярарансы керек түгіл. Ләкин енді технологик рәвештә менә бу This is a тәрҗемәне без карый алабыз һәм инде менә бу онлайн тәрҗемәне эшли алабыз. Тагын бер әйдәгез. Video about the most famous problem in game theory. Такого рода возникают повсюду, от стран, вовлеченных в конфликт, до соседей по комнате, которые моют посуду. Даже игровые шоу основаны на этой концепции. Поиск Нәкъ менә шу функционалны инде мисәлән безнең Семетик институты белән цифра министрлыгы эшләделәр. Һәм инде аның без һәм бер демосын мин сезгә Телеграмнан да күрсәтеп китә алам. Менә бу инде Стив Джобсның Тақытлау хатын сөйләгәндә аны инглиз теленнән татар теленә тәрҗемә ителә. Онлайн рәвештә. Бүген мин сезгә үз тормышымнан 3 хикәя сөйләргә телим. Даниэле, бер нәрсә дә начар түгел. 3 кат кына. Беренче тарих. Сүз нокталарны тоташтыру турында бара. Беренче 6 айдан соң мин Виткер Нәрсәсе моның мөһим дигәндә, инде моның мөһимлеге бик дип әйтим. Моның актуальлеге бик зор, чөнки инде без мәсәлән татар телендә контент юк дибез икән, татар телендә тәрҗемә ителгән контент юк дибез икән. Менә технологик эшләр ярдәмендә, технологик алга китеш ярдәмендә без инде бу шикне үзгәртә алабыз. Мәсәлән, инде без шит илдә җитештерелгән шит телле киноларны онлайн рәвештә татар телендә карый алабыз һәм инде бу тавышландыру модельләре үскән саен инде профессиональ дубляжга бик нык якын килеп барачак. Мәсәлән, менә бу YouTube'та без видео караганда инде менә бу кадр артындагы тавышны ясалма фәһем икәнен аңлап та бетермәскә мөмкинбез, чөнки инде бу чынлап та дубляж ясаган тавышка охшаган. Мәсәлән, тагын бер тапкыр сезгә тәкъдим итәм. наилучшей стратегии может означать разницу между жизнью и смертью, войной и миром, процветанием и разрушением планеты. И в механике этой игры мы можем найти источник одного из самых неожиданных явлений в природе — сотрудничества. Менә шулай. Менә шуңа күрә инде бу технологияләрдә безгә теге яңа юллар ача. Татар телендә инде дигәндә шулай ук, мәсәлән, без башка телләрдә булган видеоларны, башка телләрдә булган аудиоларны татар телендә тыңлый алабыз. Шуның аркасында сез инде менә бу tatarspeech.dtc.tatar сайтына кирип, инде үзегезнең браузерыгызга да куеп видеоларны татар телендә тыңлап карый аласыз. Инде бу чынлап теге бик яхшы демо булып, бик яхшы күрсәткеч булып тора дип әйтер идем. Шулай. Так, тавышны текстка әйләндерү турында сөйләдем, текстны тавышка әйләндерү турында сөйләдем, онлайн тәрҗемәче турында сөйләдем. Бу инде гомумән алганда теге дип әйтим. Тавыш белән нишләп буласың дигән сорауга төгәл җавап булып тора. Монда инде артык әллә нәрсә теге бик күп эш эшләп булмый. Ләкин шуңа да карамастан инде берничә тагын кулланылышын сезгә күрсәтеп китәсем килә. Бәлки инде сезгә дә файдалы булыр, сезгә дә кулланырга туры килер булар. Мин инде узган дәрестә күрсәтеп узганча, без инде текст язып, аны кеше йөзе белән озвучка ясый алабыз. Түгел, бу инде теге әйберне шарол. Аватарларны мин сезгә узган дәрестә күрсәтеп киткән идем. Шул аватарларның эшләү механикасы нәкъ менә шу тавыш белән дә шулай бәйле. Мин узган дәрестә әйтеп узган идем, тавыш өлкәсенә без кертмибез дип, ләкин инде анда аны әйтеп узганда артык эчкәрәк кирип китү кирәкми. Бу инде тавышның тонын ничек дип әйтим инде, кешенең идентикасын саклап калу технологиясе бар аерым бер, һәм инде текстны тавышландыру технологиясе шулай ук бар. Шуңа күрә буларны инде бөтен аватарларны ясаганда кулланалар. Мәсәлән, Hello there. I'm Alex, a customer service professional here at Global Innovations Incorporated. In the digital era, mastering remote монда әле тагын бер теге мөһим аспектын әйтеп узасым килә. Мәсәлән, сөйләүче кешенең авызына карасагыз, selling is paramount. теге чынлап Let's dive into the do's and don'ts of remote. сөйләгән кешенекенә охшап китә. Һәм инде бу технология аерым липсинг дип атала, ягъни инде иреннәрне синхронизацияләү.
Bu da инде шулай кысалма фәһем ярдәмендә башкарыла. Шуңа күрә сез инде үзегезнең рәсемегезне алып, аңа нинди генә сүзләр теләсәгез, шуны әйтә аласыз. Ул инде сезнең тавыш белән һәм инде сезнең йөзегез белән буларны әйтә ала. Шуның кебек сез башка бөтен йөзләрне алып, шуларны да шулай итеп теләгәнчә сүзләр әйттерә аласыз. Бу өлкәдә инде бар инде Heygen дигән сервис, аның санда эшләп шулар синтезиядә бик көчле санала. Һәм инде сервис аркылы анда бик күп. Шулай, бу инде аватарлар турында. Шулай юк, аудио һәм видеоны транскрипцияләү, ул инде бик зур файдага ия, мәсәлән, шул ук журналистлар өчен, алар инде аудио рәвешендә үзләренең интервьюларын яздырып, аларны инде тиз арада менә шу ясалма фәһемнәр ярдәмендә текстка күчерә алалар. Бу өлкәдә инде ясалма фәһемнәр бик күп, әйтеп узганымча. Мәсәлән, инде менә Riverside дигәне, аларның берсе, алар инде аудионы алып, аны инде транскрипцияга күчерәләр, кайсын кем әйткәнен дә кешеләрнең тавышына карап, алар инде бүләп беләләр. Менә шундый төрле сервислар бик күп. Аңкор аларны да инде кулланып була. Монда, мәсәлән, Аларга инде файл җибәрергә кирәк. Монда инде видео җибәрсәк тә була, аудио җибәрсәк тә була. Шуңа күрә моны үзегез сынап карый аласыз. Мәсәлән, булар подкаст турында да шуны әйтәләр. Шуның кебек, мәсәлән, сез инде монда зур видеоларны ыргытып, аларның инде транскрипцияләрен, кулъязмаларын яза аласыз. Аласыз. Инде моны бик күп өлкәләрдә кулланалар. Мәсәлән, тарихка әзрәк кусылган булсагыз, инде Советлар Союзындагы партия җыелышларының да транскрипцияләре алар теге язылып язылып торалар. Шуның кебек инде хәзерге заманда моңа аерым кешеләр утырту кирәкми. Монда инде аерым кешеләр урынына ясалма фәһемне генә куеп, ул инде бөтен язмаларны алып бара ала. Шуңа күрә технология ничек дип әйтим, тавышны, сөйләнгән сөйләмне текстка күчерү өлкәсендә эшләүче кешеләрнең эшләрен алды дияргә дә була. Чөнки инде ясалма фәһем күпчелек очракта тизрәк тә һәм инде сыйфатлырак та кешедән эшләргә мөмкин. Ләкин инде шуңа да карамастан кешегә әле ул аудиоларны тыңлап чыгып яңадан төзәтмәләр кертү кирәк. Ансыз булмый күпчелек очракта, чөнки инде тавыш ишетелеп бетмәскә мөмкин, башка берәр проблема булырга мөмкин. Ләкин шуңа да карамастан инде булар гомумән алганда бик яхшы эшләр. Һәм моның бер бик кызыклы кулланылышы TLDV дигән сервис. Бу инде Zoom'да, Google Meet'та һәм Teams'та һәм башка сервисларда булган сөйләшүләргә кереп, мәсәлән, инде эш буенча төрле бик күп аралашулар була. Һәрбер инде җыелышкан саен анда нәрсә сөйләшкәнен язып бетереп барып булмый. Гадәттә инде аны бик аз кеше генә эшли һәм бик аз кешенеке генә ул саклана. Ләкин инде нәрсә сөйләшкәнен кайчан да булса бер искә төшерергә, карарга кирәк була гадәттә. Бу инде мондый очракны яхшыртыр өчен, җиңеләйтер өчен, менә шундый сервис сайлап табалар. Ул инде Zoom'га керә дә сезнең белән, һәм инде шунда параллель рәвештә Zoom'да нәрсәләр сөйләнгәнен сезгә инде язып табарга мөмкин. Минем үземнең ишеткәнем бар, Zoom'да да бу функция бар дип. Миңа дөресен әйткәндә үземнең кулланып караганым юк, шуңа күрә мин моны чынлап әйтеп бетерә алмыйм. Ләкин анда карамастан моның инде Zoom'ның үзендә дә эшләргә мөмкин. Бу инде кулланылыш бик күп компанияләр, бик күп сервислар тарафыннан эшләнә. Шуңа күрә бу үзенчә бик кызык кулланылыш булып тора. Инде моны язып бару гына түгел, сез инде текст белән эшләүче ясалма фәһемнәр ярдәмендә, мәсәлән, шул ChatGPT ярдәмендә менә бу язмагызны алып, кыскача гына берничә җөмләдә нәрсәләр сөйләшкәнен язып куя аласыз. Кемнәргә нәрсә эшләргә кирәк икәнен сөйләшкәнегезне текст рәвешендә шулай теркәп куя аласыз. Һәм инде нәрсә сөйләшкәндә кемнең нәрсә әйткәнен искә төшерер өчен, яки инде кемнең нинди мәсьәлә буенча нинди фикердә булганын искә төшерер өчен, яки алардан берәр нинди мәгълүмат табыр өчен шулай ChatGPT ярдәмендә сез моны эшли аласыз. Бу инде сезнең текст базасы. Бу текст базасы белән ярты сәгатьлек, 1 сәгатьлек, 2 сәгатьлек сөйләшү текст базасына әверелә дә, инде бер китап сыман. Сез аны китап белән ничектер шулай куллана аласыз һәм инде ChatGPT ярдәмендә текст белән эшләгән кебек инде куллана аласыз. Шуңа күрә буларны чыннан бик күп кеше куллана, булар инде бик күп телләрдә эшлиләр. 30-дан артык һәм инде шуңа күрә дә бик яхшы сыйфатка ия. Мондый бер мөһим аспект, татар телендә бу технологияләр әле чыннап бик яхшы эшләп бетми һәм моның бер ничек дип әйтим инде,
Сәбәбе дип әйтик инде татар телендә публик рәвештә бөтен дөньяга күренә торган датасетлар, ягъни мәгълүмат базалары юк. Булар булсын өчен, мәсәлән, безгә татар телендәге яхшы яздырылган, яхшы сыйфатлы язмалар кирәк. Алар инде теге кирәклеге дистәләгән, йөзләгән сәгатьләр белән исәпләнә. Һәм инде шулай ук дистәләгән, йөзләгән сәгать яки меңләгән сәгатьтә дип әйтер идем, тавышны текстка күчерү, тавыш белән текстның теге бер-берсенә тәңгәл килгән датасеты да шулай кирәк. Ягъни инде сезнең, мәсәлән, бер җөмлә бар, мин аны тавыш белән әйтәм, һәм инде шушы тавыш белән әйтелгән җөмлә язмада менә булай күренә дип, менә шундый парлар, дистәләгән, йөзләгән сәгатьләр без әгәр дә җыябыз икән, һәм инде аларны гомумән алганда бөтен дөньяга күрсәтәбез икән, үзебездә яшереп ятмыйча, бу инде менә шундый сервисларның татар телендә дә эшләү ихтималлыгын арттыра. Шуңа күрә, әгәр дә инде сез менә шундый проектлар, тавыш җыю, тавышны текстка әйләндерү буенча проектлар күрәсез икән, әгәр дә кешенең язганын күрәсез икән, монда катнашырга тырышыгыз, чөнки инде бу сезнең эшегез ясалма фәһемне татар телендә үстерүгә дә бик зур файда китерәчәк. Шулай, тагын теге кызыклы кулланылышларга килгәндә, Crisp дигән сервис бар. Монысының кулланылышы теге тавыш сүзләр белән артык бәйле түгел. Бу инде сезнең, әгәр дә сез теге бик тавышлы урында утырасыз икән, сезнең артта булган кирәкмәгән тавышларны кисүче сервис. Бу инде бик күп еллар эшли, һәм инде моны бик күп кеше куллана, һәм бик зур файдага ия дип әйтәләр. Минем үземнең шулай кулланып караганым юк, ләкин инде минем дусларым, танышларым арасында бик күп кеше моны куллана. Әгәр дә сез инде бер җирдә, кафеда, тавышлы җирдә берәр кеше белән сөйләшергә телисез икән, һәм инде сезнең теге артта барган ыгы-зыгы тавышлар сезгә камачауламасын дисез икән, инде Crispны кулланып карый аласыз. Ул бик яхшы, бик сыйфатлы сервистан санала. Иң яхшыларның берсе яки иң яхшысы дип тә әйтер идем. Шулай, бизнеслар өчен килгәндә, тавыш аналитикасы дигән, сөйләм аналитикасы дигән өлкәдә бик зур бар. Бизнеслар инде сезгә, бизнесларга менә шундый сөйләм аналитикасы дигән аерым өлкә бар. Бу инде төрле сату отделлары һәм башка кеше белән күп сөйләшү булган өлкәләрдә менә бу әңгәмәләрне тыңлап, аларны ничек тә булса бергә җыеп, алардан инде кирәкле бөтен мәгълүматны чыгара алалар. Һәм инде, мәсәлән, көненә йөзләгән әңгәмә алып баручы эшчегә инде чынчына бәя бирә алалар. Чөнки элек әле, мәсәлән, сезнең отделда 100 кеше икән, аларның һәрберсе 100 әңгәмә алып бара икән, сез инде 100 кешенең 100 әңгәмәсен тыңлап, аңа бәя биреп бетерә алмыйсыз. Һәм инде сез теге аерым әңгәмәләрне генә тыңлап, инде булса бәя бирә алар идегез. Хәзер инде ясалма фәһем ярдәмендә йөзләгән түгел, меңләгән, дистәләгән, меңләгән кешеләрнең сөйләмен тыңлап дип әйтим инде ясалма фәһем ярдәмендә, аларга инде булса бәя биреп була. Һәм инде бик күп бизнеслар үзләренең сату отделларын, кешеләргә ярдәм итү отделларын бик нык кына яхшырталар һәм тизәйтәләр. Чөнки инде менә бу аналитик ярдәмендә аларны кемнең яхшы эшләгәнен, кемнең начар эшләгәнен бик тиз арада күреп алып, аларны инде эшне тагын да күпкә яхшыртып җибәрә алалар. Шуның кебек инде кеше урынына колл-центрларга ясалма фәһемне дә утырталар. Моңа бу сервиска, андый сервисларның мисалын мин сезгә күрсәтергә хәзер оныттым, табып куярга оныттым дөресрәге, ләкин андый сервисларда шулай бик күп, шулай компаниялар. Ягъни сезгә инде колл-центрга, мәсәлән, элек 1000 кеше кирәк булган булса, хәзер инде сез анда 10 кешене калдыра аласыз, калган 990 кеше урынына инде сезнең робот җавап бирәчәк. Инде ишеткәнегез булса, бик күп еллар Тинькофф Мобайлда гына түгел инде Олег исемле ярдәмче бар. Ул инде Олег шулай ук сезнең урынга җавап бирергә мөмкин. Кеше сезгә ни хәбәр яздырып калдырган булса, аны инде сезгә җиткерергә мөмкин. Һәм инде башкача менә шулай җавап бирергә мөмкин. Шуның кебек үк кешегә, мәсәлән, нинди дә булса продукция сату буенча, шундый суык шалтыратулар өчен
Мәсәлән, инде кеше урынына роботны куярга була, ул инде сезнең нәрсә әйткәнегезне аңлап, аның нәтиҗәсендә сезгә нәрсә тәкъдим итәсен уйлап, сезгә дә инде нәрсә дә булса сатарга мөмкин. Шуңа күрә моңа игътибарлы булыгыз. Сезнең белән әгәр дә сезнең туганыгыз тавышы белән генә дә сөйләшсәләр, ул инде сезнең туганыгыз булмау мөмкинлеге бар. Шуңа күрә бу инде начар уйлары булган, начар ниятләре булган кешеләргә дә бик зур мөмкинлекләр ача. Чөнки инде кешеләр башка кешеләр булып, сезгә шалтыратып, сездән акча сорарга яки башка берәр нәрсә сорарга мөмкиннәр. Сез инде аларның ул кеше түгел икәнен аңламыйча да калачаксыз. Мондый технологиялар шулай ук бар. Һәм инде миңа безмә бик нык ошаган сервис бу ChatView дип атала. Сез инде берәр эшкә урнашканда интервью собеседование узасыз икән, ул инде сезгә аны узарга ярдәм итәргә мөмкин. Ул инде сезнең собеседование вакытында тыңлап утырып яныңызда, сезгә башка кешенең биргән сорауларын шулай ук транскрипцияләп, аңа инде ChatGPT яки башка сервис ярдәмендә җавап язып бирергә мөмкин. Шуңа күрә инде монда нинди генә мәсьәлә булмасын, нинди генә куллану өлкәсе булмасын, монда инде ниндидер кулланышлар табыла. Шуңа күрә әгәр дә сезгә мәсәлән менә шушы ясалма фәһемнәрнең кулланылышы кызыклы икән, тавыш белән бәйле, аларны инде шулай яза аласыз. Без аларны сезнең белән шулай ук әңгәмә рәвешендә булсын, чат рәвешендә булсын, шулай сөйләшеп алабыз. Шулай. Инде бүгенгә минем сөйләшә килгән технологияләрем биттер дип уйлыйм. Әйтәгез, сорауларыгыз булса, чатта аларга, чатка языгыз, мин аларга инде җавап бирергә тырышырмын. Сораулар булмаса, инде экранга таралышсак та була. 1-2 минут ишетеләме? Айя. Сәлам, Сәйдәш. Менә шул чат витрунда әйтәсе килгән иде, ул бит аны камера гына яндырылмаса булай бит, укыганы күренә бит ул. Интервью вакытында дим инде. Нигә күренсен? Ул инде камера бит ул сине генә күрсәтә, ул синең экраныңны күрсәтә. Ул бит күренә синең укыганы бит. Синең күзләрең бит. Айя. Йөгерә бит. Аның өчен инде аерым үзең камера кушылган очракта инде үзеңнең урынга үз тавышың белән түгел, фәһемгә дә сөйләп аласың шуңа күрә. Монда бит аватар куеп буламы? Бер яктан аватар. Аватар куйма әле хәзер. Шул аватар бәлки качырыр күзләрен йөгергәнен. Менә аватар булганда инде рәхәтләнеп укып була. Менә инде аватар булганда мин үзем утырмасам да була, минем урынга башка кеше утырып, минем урынга интервьюны узарга мөмкин. Шулай. Шуңа ясалма фәһем чынлап әйткәндә, ул безгә бу дөньяда бик күп мөмкинлекләр ача. Һәм инде шул ук вакытта нәрсәнедер, әгәр дә без шомартасыбыз килә икән, әгәр дә башка кешенең мәсәлән алдау өлкәсендә эшлисе килә икән, начар ниятләре бар икән, ул инде аларга да бик нык ярдәм итә. Шуңа күрә без гомумән алганда хәзер минемчә бик куркыныч заманда яшибез. Әле бу куркынычлары ясалма фәһемнең миңа калса ел артып кына барыр. Мәсәлән, инде бизнесларга килгәндә генә дә менә бу ничектер алдау рәвешендә яки башка рәвешле акча урлау елга 8 триллион доллар белән ялгышмасам исәпләнә, яки 8 миллиард булсын. Триллион. Оныттым. Бер вебинар алдыннан тиз генә карап аласы идем. Онытканмын. Ләкин инде бу чыннап бик зур суммалар монда эшкә җигелгән. Чөнки инде кешене алдаудан башка тагын да җиңелрәк акча эшләү юлы юктыр. Шуңа күрә инде теге начар ниятле кешеләр моның белән бик нык куллана. Шуңа күрә инде әгәр дә хәзерге заманда куркынычсызлык өлкәсендә үзегезгә теге бик нык булырга кирәк дип саныйм, һәм инде туганнарыгызга да шуны өйрәтергә кирәк, чөнки инде кешене алдалау хәзерге заманда көннән көн, сәгатьтән сәгать җиңеләя. Монда инде бар бик яхшы бер принцип киберкуркынычсызлык өлкәсендә. Ул инде беркемгә дә ышанмау дип атыймбыз инде мин аны, мәсәлән, әгәр дә сездән берәр кеше акча сорый икән, сиңа аның чын кеше икәнен исбатламыйча, сез инде ул кешегә ышанырга тиеш түгел. Шуның кебек саклык чараларын бик нык күреп, гади ышанычта гына
финанс яки башка шундай теге мөһим аспектларына карамаска мин бик нык тәкъдим итәр идем. Чөнки инде хәзерге заман ул үзенчә бер кызыклы заман булырга ошап тора. Миңа калса 24-25 ел дәверендә инде менә бу ясалма фәһемнәрне бөтенесен ничек тә булса кулланырга җәмгыять өйрәнеп бетер дип уйлыйм. Һәм инде кулланырга өйрәнеп беткәч инде бу дөньяга яңа мөмкинлекләр һәм яңа ачышлар бирер дип саныйм. Шулай. Экранны сүндерәм. Һәм инде сау булашыкмы соң? Там бер кыска сорау, ул датасет турында. Безнең бит бар Ipsan'dan датасет, әйеме? Алар җыйган иде. Аннан башка безнең датасетлар юк. Шуның да җитер микән соң? Әллә тагын кирәк микән? Ничек син уйлыйсың? Миңа калса датасетлар бер вакытта да җитми. Чөнки инде дөньяның иң зур, иң көчле корпорацияләрдә бик күп мәгълүматка ия корпорацияләрдә алар бик күп акчаларны менә бу датасетларны ишәйтүгә, зурайтуга тота. Мәсәлән, инде шул ук тавыш синтезлау өлкәсенә килгәндә, безнең менә шы Ipsan'ның Алмаз һәм Алсу исемле менә бу теге тавышландырулары бар. Алар инде студия ясалган 2 кеше дип беләм. Һәм инде шулар тавышыннан башка безнең башка вариативлык юк дип әйтер идем. Шуңа күрә инде әгәр дә без менә шуның кебек башка тагын 5 кешене яздырабыз икән, алар тавышы белән тавышландырырга өйрәнәбез икән, бу инде безнең телебезне баетачак. Шуның кебек тавышны текстка күчерү өчен дә безгә теге төрле халәтләрдә, төрле сыйфатта яздырылган тавышлар кирәк. Аларны текстка күчереп теге разметка ясап чыгу кирәк. Һәм инде шуның ярдәмендә безнең тавышны текстка күчерү системаларында тавышның стилен үзгәртү системалары бөтен сәләте бик нык үсәчәк. Шуңа күрә миңа калса бу процедура бер вакытта туктарга тиеш түгел. Инде нинди дә булса теге беренчел модельләр ясау өчен безнең датасетларыбыз бәхетебезгә бар. Алар инде күптән түгел берничә атна элек дөнья ничек дип әйтим, ачык дөньяны күрде. Аларны дөньялыкка ачтылар. Бу инде бик зур безнең телебезгә мөмкинлекләр бирә, ләкин инде аның белән генә тукталып калырга ярамый дип саныйм. Рәхмәт. Бик яхшы сораулар өчен үзеңә рәхмәт. Шулай булган икән, алайса әкренгә тәмамласак та була. Халыкка инде моның язмасын җибәрербез, Алла бирсә. Һәм инде киләсе очрашуларга кадәр дип калыйм. Инде киләсе дәресебез инде безнең йомгаклау, бу теге ясалма фәһем белән танышу циклында йомгаклау дәресе, йомгаклау вебинары булыр. Анда инде без менә моңарчы карабызган бүтән технологияләрне бер калыпка җыеп, алар белән нәшә теге берәр кызыклы кулланылышын карап, бергә практикалап узарбыз дип уйлыйм. Шулай, шуңа күрә рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр.